Хәерле көн. Без бүген талантлы кыз белән очрашабыз. Аның исеме Сәлимә. Менә минем кулымда күрәсезме, нинди матур колак алкалары, үзенчәлекле. Менә шуны Сәлимә үзе ясаган. Беренче нәрсәдән эшне башлыйбыз? Полимер глина, болщик кирәк, ниндидер акрил һәм лак. Стек белән полимер болщикны кисәбез. Гомумән, менә ничек кызыксынып киттең син бу эш белән? Мин кибеттә үземә ошаган алкаларны тапмадым һәм үзем ясарга булдым. Менә синең үзең дә кигәнсең алкайымы? Үзем ясаган. Бик матур. Хәзер нишләтәбез? Йомшартабызмы? Йомшартабыз. Ул балчык шулай ук кибеттә сатылган даймы? Әйе. Аны берәр төрле нигә формага кертәбезме? Хәзер мин скалка белән аны шулай итеп пластинку ясыйм. Ул үзе катымы тотып карыйган? Каты. Ну, ул бик тиз йомшартыла. Камыр җәйгән кебек җәябез, әйме? Әйе. Форма белән шулай алабыз. Менә үзеңә нинди кирәк форма, әйме? Шунысын аласың. Син монда алар төрле. Әйе. Мин йөрәкләрне яратам. Менә безнең булды. Форма, элмәкләр Колакка киертәбез. куярга. Һәм аны киертәбез. Һәм аны 15 минутка 110 градуска духовкага тыгып куябыз. Фольгага. Фольгага төреп, аны ябып тыгабыз. Иштән алгачтын ул менә шундый булган дәйме? Әйе, каты. Мин кара лак белән буйым, ул тырнак лагы. Аны кырыйларын да буярга кирәк. Ок җире калмасынмы, или калса да ярыймы? Юк, калмасын. Ике яктан да. Син кара төсне яратасың ахыр. Ул матур. Стильный, әйме? Бөтен әйбергә килешә. Кибә хәзер. Көтәбез. Монда бит инде күп әйбер дә кирәкме, әйме, Сәлимә? Бер уйласаң. Ну, бик күп түгел. Менә бу ни? Лак. Лак. Монсы да лак. Рәсемнәрне төшерәсең инде бияу белән, әйме? Төрле рәсемнәрне. Менә идеялар каян килә? Менә бит кайберләүләрен син үзең уйлап тапкан, менә каян килә ул идеялар? Ниндидер интернет картинкалар. Буларны үзем уйлап таптым. Һәм икенче ягында буйыбыз. Гомумән, иптәшләрең арасында менә шундый кул эшләре белән кызыксынучылар бармы? Ул инде сезнең училищеда булачак рассамнар, шундый сәнгать кешеләре бит инде һәрберсе талантлыдыр. Әйе, футболкалар, джинсларны буйыбыз, акрил белән. Училищеда бит күп шундый творческий кешеләр. Көтәбез. Син күптәннән шөгыльләнәсеңме бу эш белән? Алкалар ясау. Бу җәйдә башладым. Сәлимә, безнең хәзер киптәйме? Әйе, Колак алкалар хәзер нишлибез? буйыбыз кызыл белән. Кечкенә кисточка белән. Су кирәк булачак, димәк. Әйе. Суга манып алабыз. Ялкын кебек була инде бу, ялкын, әйме? Әйе. Ушакның ничек дип, телләре дип. Кара төстә кызыл бик матур күренә, әйме? Әйе, миңа бик ошый шул сочетание. Алканың ике ягында быйыбызмы? Юк, берне генә. Күбрәк мондый алкалар менә сиңа бит инде заказ да бирәләр, әйме? Теләгегез булса, җәмәгать Сәлимәгә заказ бирә аласыз. Сезгә теләсә ниндине ясап бирә. Күбрәк ниндиләргә заказ бирәләр? Вот мондый дизайн у кешеләргә ошый. Тагын бу театральный маскалар. Мин кассеталарны да ясаган идем. Краска нинди? Краска махсусмы? Юк, теләсә нинди акрил ярый. Гомумән, менә син аны ясарга интернеттан өйрәндеңме инде? Үзең күрдеңме кемнәндер берәр мастер-класс үткәрделәрме? Юк, мин үзем уйлап таптым. Кешеләр алар шулай ясыйлар.
Мин үзем теләгән дизайнны уйлап таптым һәм ясадым. Вообще, полимер балчык белән мин до этого эшләгән Син идем. нәрсәләр эшләдең моңарчы ул полимер ни белән, балчык белән? Ул миңа уку өчен кирәк булды. Мин тәрәзә барокко стилендә ясадым. Сезнең уку программасы буенча шундый ниләр, биремнәр бараймы? Әйе, кичкенә макетка. Ясыйсызмы? Әйе. Шуннан соң инде кара әле, моның белән алкалар да ясап булырга мөмкин икән дип уйлап куйдың инде син. Ага. Чөнки мин интернет-магазинда шундый Элмәкләр? элмәкләрне күрдем. Һәм башыма шундый идея туды. Беренче кат кипкәч, икенче тапкыр буйыбыз. Икенче кат кипкәч, лак белән буйыбыз да булды. Ике ягында буйыбыз бер генәме? Бер генә. Ортыгын алабыз индеме? Артык киткән. Сәлимә, бүген кызыклы гына мастер-класс үткәрдең, әйме? Миңа бик ошады. Рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр